Йылға ярларына килдем, суларага ташып, ургылып, аккан сулар артыннан. Булмады шул илкереп, әллә сизеп, әллә белеп, үзең килдең яныма. Кайнар мәхәббәтең белән, ташкын булып җаныма. Җанымда хисләр уятты, синең кайнар сөюең. Күзләренә карап минең, бул минеке диюең. Синең уйчан күзләрендә күрдем сөю чаткысын, сыйган шул ихлас карашка зәңгәр күкнең яктысын. Без очраштык, кысып кычтың, иреннәрең ирендә, пар канатлар үсте минем ике йөрәктә. Автор Гөлнур Галимова.